Рафил Радикович, хәерле көннәр. Сәлемсез, Ильнас. Сезнең белән инде күптән очрашкан, сөйләшкән юк иде. Шуңа күрә Россия көрәш федерациясында инде күп төрле яңалыклар бардыр дип беләм. Бераз таныштырып китсәгез иде. Тагын бер тапкыр хәерле көн, Ильнас. Да, без сезнең белән күптән танышлар, матур әйтеп бергә эшләп киләбез. Көрәш яңалыкларын тырышабыз инде яктыртып барырга матбугатта. Ну шулай да, ничек кенә булмасын, сирәк сорашабыз. Бу безнең теге кимчелек. Безнең дә кимчелектер дип әйтәсе килә мине. Безгә күбрәк сорашырга, безнең темалар бик күп, менә бу мен әле буквально бер 5 кенә минут без яшәп алдык. Яңа общий темалар килеп чыкты. Икебез дә оказывается, без матур безнең шөгыльләребез бар икән. Спортна түгел, ә менә умартачылык. Шуңа күрә ортагын башка безне барды шундай теге уртак темалар. Уртак темалар ие. Федерация кесе дөрестән дә федерацияның эше бара, көндәлек эш без аны эшләп киләбез. Мендә вакытта да карамыйбыз. Үзе безнең эшебезне җиренә җиткереп, ахырына кадәр җиткереп эшләргә тырышабыз. Менә күптән түгел генә Мәскәүдә Президент федерациясы, безнең секретарь һәм мин барып бер еллык эшләргә отчет ясап кайттык һәм менә мин спортта комиссия аккредитация буенча безгә 2 елга яңадан федерацияны аккредитация бирде һәм менә без яңадан чын спорт федерациясы булып 2 ел эшли алабыз. Безгә яхшы әйтергә кирәк, уңай бәя бирелде безнең эшчәнлеккә. Шуңа күрә яшибез, әйтергә кирәк, тагын да үзебезнең ярышларны официально итеп утырабыз. Һәм менә соңгы көннәрдә генә уздырдык үзебезнең менә бу спорт мероприятиеләрен, инде үзегез беләсез, сабантлар узып бара, матур гына әзерләнәбез. Милли спорт төрләре буенча фестивальгә, ул инде менә 3-нче тапкыр уза, Сыктывкарда булачак, 19-20 август көннәрендә. Шуңа әзерләнәбез. Аннан соң 17-нче елга спорт ярышлары календары өстендә эшлибез. Аны без сентябрьгә хәтта үзе әзерләп тапшырырга тиешбез. Шуңа күрә җитәрлек инде эшләргә генә кирәк. Әйе, эшләр эшләнә та күп. Сабантуйларны телгә алып киттегез. Шушы көннәрдә, әле 1-2 көн генә элек, 16 июльдә Түбән Новгородта зур масштаблы чара булды, федераль сабантуй. Һәм бу урында бераз гына читерлек сорау бирмәкче идем, чөнки матбугатта анда көрәш гаделсез барды дигән дәгъвалар булды кайбер көрәшчеләр тарафыннан. Шәхсән Фәрхәт Файзуллин Абсолют Батырга батыр өчен көрәшкән финалда көрәшкән спортчы шулай дип әйтте, һәм анда катнашкан журналистлар да шундыйрак фикердә торалар. Бу мәсьәләгә ачыклык һәм аңлатма биреп китсәгез иде. Әйе, менә безнең бу атнада матур гына әйтеп, иң зур Россиянең иң зур бәйрәме федераль сабантуй узып китте. Йөштерү мәсьәләләре бөтенесе уңай, яхшы югарылыкта куелган иде. Да, дөрестән дә әз генә, ну, әз генә кем өчендер, әз генә кем өчендер күбрәктер. Дөрестән дә судьялар тарафыннан булдан да әз генә аңлашылмаучылык. Бу әйтергә кирәк, тамашачыларны һәм шулай ук безнең монда Татарстанда көрәшеп йөргән көрәшчеләрнең спорт кагыйдәләрен белмәүләре дип әйтергә мөмкин. Бездә ничек, утса спортсмен ута, тренер ута, тора икән, һәр вакыт иң беренче безнең гаепле кеше судья. Судья гаепле, ул балын бирмәгән, тегесен бирмәгән, анысын бирмәгән. И шуннан безнең башлана. Бу теге 2-2-4 дигән шикелле аксиома гайланып бара. Мин әйтерем, монда иң беренче безнең бу бирәк Татарстан көрәшчеләренә бара. Ул башка регионнарда без ярышлар уздырабыз, андан да әйбер юк. Әгәр дә инде торалар икән, кулларын бирәк дә матур гына көрәшләр китерәләр. Безнекеләр, менә Татарстаннан килгән көрәшчеләр, күбрәк тырышалар отканны да алып китәргә, толмаганны талап алып китәргә. Бу аларның каннарына сеңгән, алар теге син чын спортчы, син
Ишинге да бөлге тиеш, син білерге тиеш тұрады. Эрде дестердің отырға халінен келмейке, значит, сен тұрдың. Әкөрі бұл теге, аннан соң біз бүйте айтайыз, да, дүрістер да, мен ұқып шықтым, қорадым, қайбір статьяларына, информацияны, анда берген интервьюларына, и қайбір айбырларға мен дүрістік күртіп кетерге тұрышы бұлды. Анда мен айазып шыққанлар, судья, халықара класслы судья Әнес Халилов. Біздің күрешті бүгін күнде даже бірінші категориялы судьяларына да бармақ білен әсі бар. Көбісі бүгін күнде біздің үшінші һәм екінші категориялы судьялар. Татарстанда біздің, әгерде менің теге соңғы ел күндерде ғана приказ шықмаған екен, Татарстанда біздің бірінші категориялы бірігіне де судья ел. Анда халықара судьялар тұрында судья болған екен түгел. Деп шыға, бұлар самозванцы. Бұлар өзілері халыққа көрсетіп, теге масайып жүрші кішілер деп шыға. Бұлардың судьялар түгіл бұлар, мен сізге тағы бір кітап берді. Менде бүтін данныйлар судьялар бойынша информация бар. Біз бұл информацияны Мәскеуге беріп барамыз. Міне март айында ғана судьялар бойынша жаңа закон принимас етілді. Дұрыстан да бұл бик көп қана сұрауларға әйтерек керек. Бәхәсләргә ашығып та кетті һәм күп кенә теге сорауларга җавап та бирде. Дөрестән дә студияларга бик строго киләләр. Менә мин сезгә бер аның иң ниен әйтеп бетәс килә, иң шундый теге төп моментларын гына. Беренчесе, бездә студиялар булырга тиеш барда законно, приказ ярдәмендә, теге минем фундик судья, мин мондый судья дип теге сабазан сөйләгән үтерсә юк түгел. Һәм международный судья исемен алганчы, син узарга тиеш по этапны, өченче категорияны, икенче категорияны, беренче категорияны, всероссийский категорияны. Международная категория, халыкара категория дип әйткәндә, ул бөтен Россия категориясе булганда гына безнең Россиядә ул танылган. Әгәр ул син юк икән, син үзеңне мин халыкара категория судья дип язмасаң. Бу закон чыкканчы безгә Дөрестән дә университетта вакытында кирәк иде. Халыкара класслы судьялар, университетның уздырырга, судьи итәргә, хәтергәдә беләсезләр, ул вакытта без только-только менә спорт төренә булган иде, алган иде аккредитацияны анда. Шуңа күрә мин теге яшерен батырны түгел, дөреслек-дөреслексезлек белән без үзебезнең судьяларыбыздан булдырды, университетның матурына булдырып чыкты. Һәм инде бүгенге көндә кайбер әйберләргә без үзе башлыйбыз, әкер генә теге тәртип урнаштыра башлыйбыз. Яғни ул вакытта универсиада үткәргән чорда халыкара класслы судья булсын өчен ниндидер документ алынган иде инде. Без бит инде эшләдек фила белән, ул вакытта фила иде, хәзер бөтен дөнья башка шартлар инде. Бөтен Әйе, бу теге боевые виды. Да, всемирный күреш дөньясы атала хәзер. И бізлар мен эшләдек, һәм әле безнең аккредитация булганчы юк. Аккредитация булганчы юк. Без халыкара судьяларыбызны үзебезне әзерләп куйган идек. Потому что у нас безнең аккредитациябыз юк, без офисная организация. Без эшләдек международная федерация белән и безнең как бы Россиянең бу спорт законнары алар безгә теге премия парамидары. Хәзер біз инде раз аккредитованная всероссийская организация федерации кәмбез, біз иң бірінші шаргат ешбіз Россияның шы спорт законлары қысасында. Біз анда әлеба на право шаг уже дөрсетті, ол бізге яран ерлан дейді. Вот шыған көрі, біз қазір өзімізде тоже порядок асыйбыз. Біздің уже үшінші категория судьяларыз бар, екінші категория судьяларыз бар. Кайбір регионларда, Мариел, Ульянскеда уже біздің бірінші категория судьяларыз барлыққа келе башады. Мен өзім Татарстанда тоже бар болар дейді. Һәм уже 2 елдан соң гына без бирә алабыз бөтен Россия спорт категориясы. Безнең правиларыбыз, безнең квалификацион трибуналарыбыз, алар мен спорт тарафына асланган, алар безнең эшлиләр, ал без шушы законнар нигезендә үзебезне эшебезне алып барабыз. Ә инде бу теге ярышта ни өчен болай булды дип әйтәсез килсә, минем фикерем шул гына. Безнең правила буенча Каёрда 3 судья.
бұл арбитр, қырыдағы судья деп айтамыз, боковой судья, һәм руководитель ковра, ковер тексисі. Наши үш судья, башқа правиларын өзгерткенше, оларын ішінен де теге права не имели одинаковые, а хазір уже яңа неден соң, оларын біз руководитель ковраға көбірек үстемлік бердік. Ол судьяларын таңлап, егер де олар дұрыстан да өзлерінің берген бейлерін аңлатып, растылап, олар тек өзлерінің сөздері бірін сатты бұл, әйменді мәрші біздің қағидалар негізінде, негізде бір алар екен, шул уақыттан біз протоколға кіртеміз. Әмірі бұл Сабантуйға келсе, Сабантуйда ондай хәл болмады. Сабантуйда руководитель біздің тегі кәлбір жетекшісін шетте қалдырып, онда міне біздің мнение деп, онда мен международный судья деп, онда біздің Юкташ Халилов судья екінші категория екен, үшінші категория екен ол. Шуны баш-баша қырқышта жүрді. Біз анын бұл ошибкаларын түзеттік, соңынан андан отырып сөйлесу болды. И тағы бір нәрсе айтып кетесім келе менің. Шушық судьялар біздің ветеранлар күреші болған ебетінде, ветеранларын күрештірдік, әзірлеп өзі ветеранларына протоколларына өзгертіп, өзілерін жазып протоколға, ветеранларының бүлекләрін алып әтіп кеттілер. Бұлар нендей судьясы? Біз әлі бұл олардың шушындай тегі действияларын біз әлі президиумда тексерсек біз, һәм менің қалса бұл судьяларға біздің күрешті орын берді.